Узган 2 этаптагы ташлы юлларны бүген кымлы тузанлы участоклар алыштырды. Кайсы якка барырга белмичә аптырап торган чаклар була диләр. Ләкин КАМАЗ белән идарә итүче егетләр бу хәлдән чыгу юлын таба. Баксаң, тузаннан да файдаланып була икән. Старттан кузгалып 3 километр араны узгач җитди сынау башланды. Бездән алда баручы джиплар безгә каршылык тудырмады, файдасы тиде. Алардан күтәрелгән тузанга карап, без кайсы юнәлешкә баруыбызны абайладык. Тизлек кенә димәгән, техниканы сакларга да кирәк, маршрутны да дөрес сайларга. Не нужно с первого дня прям куда-то сломя голову ломиться. Беренче көннән үк зур тизлек белән алга омтылырга кирәкми, карарга, тикшерергә кирәк, техниканы сынарга. Дөрес, безнең Дакарга кадәр тест ярышлары да булды. Шулай да ашыгу файдасыз. МАЗ белән идарә итүче белорус спортчысы Сергей Везович 3нче этапта бүген финишка беренче килде. КАМАЗ мастер егетләре команданың җитәкчесе Владимир Чагинның туган көненә җиңү бүләк итә алмады. Как уже показывает практика. Ярыш узган елдагыга да ошаган, аерма да бар. 15 минут вакытны югалттык, чөнки машинабыз кымлыкта утырып калды. Ярый әле безне көндәшләр командасы вәкиле тарттырып чыгарды. Узган 3 этаптан соң йөк автомобильләре арасында Дмитрий Сотников беренче урынны саклап калды, әмма көндәшләр үкчәгә басып килә. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.